Россия президенті Владимир Путин 2023 елны укытучы һәм ұстаз жылы дип игълан итте. Бу карар укытучыларның югары статусын тану һәм алар башкарган эшнең мөһимлеге турында сөйли. Президент биргән күп йөкләмәләр укытучы һөнәренең абруен күтәрүгә, аларга социаль ярдәм күрсәтүгә, һөнәри үсешкә карашны үзгәртүгә юнәлтелә. Алдагы видео язмабыз Саба районыннан булыр. Укытучы булу фәрештәләр язып бетерә алмаслык изгелек дип әйткән татар шагыйре Рифат Сәлах. Нәни куллардан тотып язырга өйрәтүче, сабыйларның самими күңеленә тәүге белем орлыкларын салучы беренче укытучылар чыннан да изгеләрнең изгесе. Миләүшә Әлфәт кызы Моратова да әлеге изге һөнәрне сайлаган. Байлар сабасында урта мәктәпне тәмамлап, Ярчалы шәһәрендә укуын дәвам итә ул. Башлангыч сыйныфлар укытучысы дигән белгечлекне алган кызны шәһәрдә гимназиядә укытырга калырга бик кыстасалар да туган туфрак үзенә тарта. Хәзерге заман укытучы мотиватор, кызыксындыручы булырга тиеш. Һәм хәзерге заман укытучысы мин навигатор булырга тиеш дип уйлыйм. Бу ничек аңлыйм инде мин моны, чөнки менә һаман да шул мәгълүмат күп, аның күбесе дөреслеккә туры килми, ә укытучы ул асылын, дөресен генә сайлап алырга ярдәм итүче булырга тиеш. 28 ел буе балаларга белем һәм тәрбия бирүче Миләүшә Әлфәт кызы үзе үк остаз. Методик яктан да, төрле эш формаларын сайлаганда, яңа стандарт буенча эшләгәндә дә сорауларым туса, Миләүшә Әлфәтовнага мөрәҗәгать итәм. Миләүшә Моратованың дәресләре бик кызыклы һәм мавыктыргыч үтә. Укытучы балаларга әзер белемнәрне биреп калмыйча, аларга шул белемнәрне алу юлларында күрсәтә, юнәлеш бирә. Безнең дәрестә кызык та була, кайбер вакыт авыр була. Авыр булса, Миләүшә Әлфәтовна безгә ярдәм итә. Эш урыныңда уңайлы шартлар тудырылган, хезмәтеңне күрә белгән җитәкче дә булса, эшеңне сөенеп башкарасың. Әлеге һөнәр беренче чиратта сабырлык һәм түземлек сорый. Икенчедән, балаларга караталы мәрхәбәт таләп итә. Шуннан да безнең Миләүшә Әлфәтовна балаларны чын күңелдән ярата, аларга һәрвакыт үзеннән ярдәм кулын суза. Гомерлеккә сайлаган хезмәте Миләүшә Моратованы шатландырып, сафландырып тора. Шуңа аның күңеле һаман да яшь. Эльза Әхмәтҗанова, Татарстан яңалыклары, Саба районы.